Чираттагы хадис Ан Амр ибн Шуайб. Амр ибн Шуайбтан хәбәр ителә. Ан абихи, ан җаддихи, ан Муаз ибн Җәбәл. Һәм инде Амр ибн Шуайб үзенең әтисеннән, ул инде бабасыннан Муаз ибн Җәбәлдән хәбәр итте. Әннәхум закару гинда расул гинда расулиллахи саллаллаһу алейхи ва саллям раҗулан. Һәм болар инде бер вакыт э, Аллаһның илчесе янында бер кешене искә алалар. Факалу Ла яккула ла яккулу хатта ютгам ва ла ярхалу хатта юраххила ләх. Бу кешенең турында әйтәләр, бу ди, э, әгәр аны ашатмасаң, үзе ашамый. Һәм аны атландырмасаң, үзе атланмый. Факаля Наби саллаллаху алейхи ва саллям э, игътабтумух. Һәм шул вакыт пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Сез әле генә бу кеше турында гайбәт сөйләдегез, ди. Фәкалу я Расулаллах. Һәм бу кешеләр әйттеләр, эй Аллаһның илчесе, иннәмә хәддәсна бима фихи. Кала хасбука иза закарта ахака бима фих. Һәм болар әйттеләр, эй Аллаһның илчесе, без бит бары тик бу кешегә хас булган сыйфатларны гына, ягъни бу кешедә булган сыйфатларны гына искә алдык. Шунда Аллаһның илчесе әйтте, гайбәт сөйләр өчен Гайбәт сөйләр өчен кардәшеңдә булган сыйфатларны искә алу да җитә, диде. Кеше турында сөйләү өч төргә бүленә. Кеше турында сөйләү өч төргә бүленә. Беренчесе анда булган яхшы сыйфатларны искә алу. Икенчесе анда булган начар сыйфатларны искә алу. Өченчесе анда булган начар сыйфат, ә, анда булмаган начар сыйфатларны бар дип сөйләү, ягъни бухтан, бухтан сөйләү. Әйттек, беренчесе анда булган яхшы сыйфатларны сөйләү. Әгәр син берәр җәм, җәмгыятьтә, ягъни берәр кешеләр янында булганда, э, бу вакытта булмаган кардәшеңне яхшы итеп искә алсаң, аның турында яхшы сүзләр сөйләсәң, аның иске гамәл, изге гамәлләрен, яхшы гамәлләрен кешеләргә сөйләсәң, бу гайбәт буламы? Юк, бу гайбәт булмый. Ягъни бу киресенчә яхшы гамәл булып санала. Һәм инде моның өчен э, кешегә әҗер савап языла. Икенчесе әйттек, анда булмаган начар сыйфатларны сөйләү. Анда әгәр син кардәшеңнең, кешеләр алдында кардәшеңнең начар сыйфатларын, анда булган начар сыйфатларын искә аласың икән, монысы инде э, монысы гайбәт була. Монысы гайбәт була һәм гайбәт без менә алдагы хәдисләрдә алдык, зур гөнаһларның берсе. Зур гөнаһларның берсе һәм инде шулай ук пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, гайбәт сөйләү кардәшеңнең, үлгән кардәшеңнең мәетеннән, ягъни тәненнән итен ашау. Үлгән кардәшеңнең итен ашау. Өченчесе әйттек, анда булмаган начар сыйфатларны бар дип сөйләү. Монысы бухтан була. Ялган ялу була. Монысы инде гайбәттән дә авыррак, гайбәттән дә начаррак һәм моның гөнаһы гайбәткә караганда да күбрәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче бер хәдисендә әйтте, ин э, ага. Калю, әйва, әй, пәйгамбәребез әйтте, атадруна ма мал гиба? Ягъни сез сахабаларына әйтте, сез гайбәтнең нәрсә икәнен беләсезме? Алар әйттеләр, Аллаһу ва расулуху аглам. Аллаһ һәм аның илчесе белер, бел, белүчерәк. Каля һәм ул әйтте, «Э, зикрука, зикрука ахака бима якрах. Гайбәт ул диде, кайчан син кардәшеңнең булган сыйфатлар, ягъни кардәшеңнең булган сыйфатларын кешеләр каршында искә аласың, әйтәсең, ә кардәшең бу сыйфатларны Э, кешеләр белүен теләми. Кардәшең бу сыйфатларын кешеләр белүен теләми, ягъни ул аны кешеләргә ишеттерәсе килми. Кыйл һәм шул вакытта аңа әйттеләр, э, Әфәраәйта ин кана фи ахи ма акул? Әфәраәйта ин кана фи ахи ма акул? Э, шунда сахабалар сорау бирделәр. Ә бу без әйткән сүзләр кардәштә чынлап та булса, Ягъни бу без әйткән сыйфатларга ул чынлап та лаеклы булса, кала инни ин кана фихи ма тақул фақад игътабту ва ин лам якун фихи фақад э, бахатту. Әгәр сез әйткән сыйфатлар чынлап та кардәшендә булса, димәк сез аның турында гайбәт сөйләдегез. Ә инде бу сыйфатлар булмаса, димәк, сез аның турында бөхтән сөйләдегез, бөхтән, ягъни аңа карата яла, ялган яктыгыз. Шуңа күрә бер сәбәпсез кешенең кимчелекләрен искә алырга ярамый. Кешенең кимчелекләрен сөйләргә ярамый. Ләкин кайвакытта кешенең кимчелекләрен сөйләргә ярый. Нинди вакытта ул? Ягъни кеше аның өчен гөнаһ алмый. Әгәр син э, берәр явыз кешедән икенче кардәшеңә кисәтәсең икән, мәсәлән, кемдер кешенең малын урлый, син аңа әйтәсең, менә иртәгә шул кеше килергә тиеш, бер үк малыңны сакла. Ягъни файда өчен, файда өчен болай гына түгел, ә файда өчен бу кимчелекләрне искә аласың. Бетте.